Габдулла Тукай. Бәйрәм вә сабыйлык вакыты. 1908 ел. Сабый чагын сагынмакта һәр шагыйрьдә ачы татлы хыялдыр бу һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә минем дә исемә төшә, уйнамакчы булам Сибиям белән бергә. Төшә искә Гарәфә кич яткан чагым, уйлап, кайчан таң дип, ул атмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк ыштаннарны баш астына өеп куеп яткан чагым. Таң алдыннан Яңгыш йоклап киткән чагым, төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәемнең тавышлары колагымда. Гает җитте, тор аппагым, тор аппагым. Таң аткачтын урам буйлап чапкан чагым, мәгъсүмәнә ләззәт, хозур тапкан чагым. Корбан ите, төрле тәмле аш өстенә гает укып, көлә-көлә кайткан чагым. Уйласаң бу якты көнне килә күз яшь. Хозурлар соң инсан өчен бу көн, бу яшь. Бәйрәм көнне күктән җиргә нурлар ага. Әйтерсең лә чыккан бүген ике кояш. Тәңре, чигерче яшемне синнән сорыйм. Теләгемне синнән сорамый, кемнән сорыйм? Бәйрәм көнне генә сабый булып торыйм. Рәхәтләнеп, сикереп, көлеп, уйнап йөрим.